17 июль Россияда этнографлар күні. Біздің республикада әлігі фән не дәрежеде үйренілген. Милли узан формалаштыруда этнографияның рөлі нендей? Эфирда тайны нұқтасы тапшыруы студияда Алмазға Фиятов есәмсіз. Әйрлі кеш мұқтаран қонақлар, қоршығызда темелер бар. Әгерде нендір фикір білен келішмесі екен қызыл темеге басасыз, келішсәгі зәңгер һәм оқ нетірлетет білгісі. Біздің білән әлі ілімтеді Илнар Ғарифуллин да болашақ. Илнар, қайырлы күн, сеңа сөзіні соңырақ берербіз. Ең әлік этнография күні болғаш, этнография фәннің осылын аңлысы еді. Нәрсе ол? Ғұммен нәрсені үйрене ол? Ғұммен ол этник процессларны, милли процессларны үйрене тұрған фән. Бүгінгі вақыттанын үйрену объекті шоқты кейін. Мұнда демография сұраулары, милли демография сұраулары да кірі. Мұнда ең бірінші шарата традицион мәдәниет, милли мәдәниетінің өзгерішлерінде ол үйрене. Тіл процесслары да қазір бұл фәнге кіртіп бола, этно-социолингвистика деген іліші да бар. Һәм шулық вақытта этнополитология деген тармағы да бар. Міне Илнар біздің көбірек этнополитолог болып тұра. Дамир Афенді Исхақов ол біздің ең күшті этнодемографларының бірсі, тіп білгішлігі шунсы, шулық вақытта кейін Әйел біздің студенттерге тиешеді қызғаныш келеді гына алмады, іші бұл сәбәплі. Шулық вақытта этнография һәм этнология деген фәндері әлі бар. Этнология ол көбірек інді теоретик яқтан, ғұмумиләштіру яғынан да бұл процессларға қарай, қай сібір кішілер аны синонимнар етіп көрә, этнография һәм этнология шул вақытта білгішірек көбірек айырмылықларын, өзіншәліклерін енді мұнда нішкәліклерін өздері біләлер. Шул вақытта этнографияның ең тығыз бәйләніші енді әлбәтті ол тарих білән. Біз мына шул тапшырулар қысаларында да, қолықсан есепке олған вақытта да, аңа қадерде көпкіне тапшыруларына бағышлаған едік. Ол милләт темасы білән, енді турыдан-туры бәйлі болғанлықтан, этник мәселелерге де тоқталдық, этнография. Илнар, яқшы қатырлейсіңдер, шыннан да тарихи яқтан мына бұл тема нешегірек үйренілген екен біздің республикада. Біз барыбір өзіміздің милләт турында сөйлешеміз, һәм татарларының мына бұл фәнні үйрену дәрежесін нешегірек бәялейсің сен? Татарлар турында мәгълүмат ул чыганакларда урта гасыр вакытыннан ук башлана, ләкин менә этнографлар, галимнәр өйрәнгән дәрәҗәдә дип әйтсәк, мин инде аны 18 гасыр азагыннан шутлаем. Иң беренче татарлар турында менә галимнәр арасында язучы ул Петр Симон Палас, ул Пугачев восстаниесе биткәннән соң менә как раз әлеге Көнчыгыш Татарстан, Көнбатыш Башкортстан якларыннан үтә, андагы менә татарлар турында бик күп кызык мәгълүмат калдыра. Аннан соң инде безнең бик кызык мәгълүмат Карл Фукс калдыра, ул Казан университетында эшләүче галим 19 гасырда, һәм безнең инде күренекле мөгаллимебез ул Кайым Насыри. Ул инде 19 гасыр азагында, анда ул инде күбрәк безнең татарның ашлары турында, татарның ичке тормышы турында күбрәк ул мәгълүмат калдыра. Башлап җибәрүчеләр менә алар булалар. Шул вакытта әйтергә кирәк, безнең Татарстанда хәзерге вакытта этнография тарихын күз алдына китерсәң, иң беренче чиратта ул университет һәм университетта айрым кафедра безнең бар, этнография һәм антропология кафедрасы, һәм икенче инде безнең хәтта киңрәктер татарларга күбрәк карый торган этнография ул фәннәр академиясендә Ләкин аларда гына түгел, бүтән җирдә өйрәнәләр бит. Менә Гөлзирә ханыма сүз бирик әле. Шунда сезнең дә менә эшчәнлек белән һәм укыту белән бәйле күп кенә мәсьәләләрдә нәкъ менә бу этнография белән очраша туры килә. Менә шул хакта тәфсилләп сөйләсәгез. Әйе, дөрес. Бәйрәмнәргә әзерләнгәндә бу инде 1988 ел күптән җәмәгать сабан тойы дибез. Нишләптер без мәйданына гына кайтып калабыз. Безнең Мәдәният институтына президент площадкасын йөкләделәр. Сабан туйның иң беренче татарлар җыелган вакытта, бөтен дөнья татарлары җыела. Шул вакытта безгә аны йөкләделәр, инде бирем итеп бирделәр. Һәм дә без уйлана башладык. Нишләп соң әле мәйдан гына? Аның бит башка өлеше дә бар. Сабан туйына хәтлек уздырылган башка йола гадәтләре бар. Шуңа күрә без сөлге җыю, сүрән сугыны искә төшердек. 1988 ел җәмәгать.
Ничек иттереп Казанда сөлге җыйык диләр. Шуннан соң без тарихка кирип китеп күрсәттек. Бу булган. Менә бу очракта мин бик зур рәхмәтлемен Рәүфә Уразманга. Чөнки ул бәйнә өйрәнеп, аны безгә язып калдырды. Бик зур рәхмәтлебез. Ышандылар. Ләкин ничек иттереп Казанда үткәрәсез диләр. Ана сезгә тынычлык бистәсе. Барыгыз әле шунда, шуннан җыеп кайтыгыз. Ничек сезне анда тынычлык бистәсенең халкы каршы алыр? Барып, анда да сөйләштек. Анда очраштык аксакаллар белән. Һәм дә тынычлык бистәсе кайда барлыкка килгән соң ул? 56 елда, 1956 елда завод төзелә башлаган. Завод төзелә башлагачтан кеше куллары кирәк, эшче куллары кирәк. Эшче куллары кайдан? Авыллардан килгән. Авыллардан килгән, димәк, алар бу юланы беләләр. Һәм дә безне бикләп каршы алдылар. Аны әзерләү бер студентлар белән чыгабыз бит. Яшьләр белән чыгабыз. Яңадан хәтерегезгә төшерәмен. 1988 ел. Шукрина чыкканча 8дә калдырыгыз. Башка кешеләр сүз биргән менә бу гореф-гадәтләр буенча әйттегез, юлалар дип. Бүләк җыюлар, алар бит инде турыдан-туры Сабантуй белән генә түгел, гомумән тормыш белән бәйле. Дәүләт әфәнде, менә сез дә үзегез эшчәнлегегездә менә шу юлаларны, гореф-гадәтләрне кулланасыз, тикшерәсез, өйрәнәсез, аны гомумән практикада кулланасыз. Менә бу эшчәнлекне алып бару ни өчен мөһим дип саныйсыз? Мин хореология буенча, этнохореография буенча без заманда мин традицион мәдәният үзәгендә эшләгәндә без экспедицияларга йөрдек. Шунда экспедицияларда без бөтен кая татарлар гына юк бит, татарлар бөтен Идел буе районнарда, Сибирдә, Астраханда менә шул татарларны шул экспедицияларга чыктык. Җиңел хезмәт түгел ул экспедицияларга чыгу, коры экспедицияларга. Аны бит хәзерге менә чакта бию буенча мин әйтәм, хәзерге чакта безнең этнохореология, татар этнохореология, этномузыкология караганда ортта кала әзрәк. Ортта кала. Чөнки без этнохореология буенча безнең татар биюдә системалаштыру юк, лабораториясы юк. Менә хәзерге чакта экспедициялар бик аз, китаплар юк, китаплар язмыйлар. Шуңа күрә мин әйтәсем килә менә шул фән буенча. Мин әйтмим, сәхнәләштерелгән татар биюнең ортта кала дип әйтмим. Юк, без аны турында аерым тапшыру эшләгән идек, биюләр турында. Шуннан да, ләкин бөтен кеше дә моның белән шөгыльләнмәй бит. Бөтен кеше дә кемдер заманчаларны ала, тарихны гомумән кулланыйлар. Илнарның әйтер сүзе бар кебек, бу урында Әлбәттә, без инде теге бүгенге этнографлар көне буларак, мин күбрәк күрәм инде без татар мәдәнияте турында сөйләү дөрес булмас, вакытыбызны уздырмайк. Без күбрәк татарларны хәзерге көндә этнография фәнендән өйрәнү мәсьәләсен, вазгыятын дип әйтәйек. Кызганча каршы монда шатланырлык хәбәрләр юк, чөнки менә Айрат дөрес әйтеп китте, хәзерге көндә төгәл этнография дигән фән генә юк, ул менә берничә шундый кушма фәннәргә бүленеп беткән. Һәм менә күпчелек социологиядән тыш, менә социологлар бездә Татарстанда нык күп. Аны инде яхшы дип тә, начар дип тә күреп була, ләкин социологлар күп, менә бүтән фәннәр буенча, этнополитология буенча, этногеография буенча, анда этнодемография буенча безнең белгечләр яки гомумән юк, яки бер кеше генә. Һәм шуны әйтергә кирәк, элекке вакытта әлбәттә Совет заманында татар этнографиясын аны университетта да укыганнар, анда менә Иялида булган бит инде. Хәзерге көндә инде фәнне университетта ул юк, дөресенчә әйткәндә, анда безнең 2 этнограф бар, Казан федераль университеты, ләкин алар күбрәк инде теге студентларны укыталар, фән белән шөгыльләнмиләр. Бердән-бер инде безнең этнографлар калды тарих өстендә, ләкин анда да социологлар күбрәк. Менә шуңа күрә мин күбрәк бүгенге көндә безнең проблемалар турында әйтеп китсәм, әлбәттә ул проблема татар этнология бүлеге буенча хәзерге көндә белгечләр гомумән юк дисәң дә була. Менә әле менә икотналык Рустам Миниханов бу Сабантуй турында әйтеп китте. Һәм мин анда кайбер безнең Татарстандагы түрәләрнең интервьюларын карадым һәм үзем шаккаттым. Нәрсәдән? Чөнки алар күбесе Сабантуйның нәрсә икәнен белеп тә бетмәй, һәм күбесе уйлый инде ул Сабантуй ул уйланып чыгарылган
бәйрәм дип, ул менә совет вакытында гына булган дип, элек җыен булган дип, чын барлыкта ул бит җыены да булган, Сабантуй да булган. Димәк, безнең әле күбесебез белмик. Һәм аннары мин менә бүтән республикалар белән чагыштырсам, үзем бит инде Башкортстан тумышы белән булгач, менә монда Башкортстанда не без кайвакыт безнең башкорт халкына әзрәк көнләшеп карыйбыз, бу милләт үстерү ягыннан, чөнки анда андый специалистлар күп. Анда аерым бар этнология институты Уфада, аерым бар институт история языка литературы, иялинең аерым этнография бүлеге. Менә анда фән белән генә шөгыльләнәләр. Ике урында. Әйе, Илнар әйткән фикерне җөпләп, шуннан да әйе чагыштырырлык бар. Менә кызык моментны әйтеп китәйем. Менә без мәсәлән Татарстанда, дәrs Татарстандагы татарны карасак та, без хәзерге көндә мәсәлән белмибез, кайда татарлар, кайсы төбәктә иң күп яши, безнең статистика ул турыдан туры күрсәтмәй, нинди процесслар бара и так далее. Без аны гомумән белеп бетмәйбез, чөнки безнең юк специалистлар. Менә мин шуңа күрә хәзерге көндә әйтер идем, безгә күбрәк этнологияны искә төшсәк, фән буларак, безгә именно теге классик этнография түгел, кием, анда ашлар турында өйрәнү татарның, чөнки күбрәк ансы өйрәнелгән үткән заманнарда совет вакытында. Хәзер безгә күбрәк менә мондый кушма фәннәрне ничек үстерү турында уйларга кирәк һәм күбрәк генә игътибар итәргә кирәк. Дөрестен дә проблема бар, кадрлар мәсьәләсе дә һәм гомумән асылы буенча Илнар бик дөрес фикерне әйтте. Менә шул ук мәсәлән яһудларның милли бәйрәменнән соң да безнең президентыбыз әйткән, чыннан да нигезләренә асылына төшенеп, безнең Сабантуйда да менә бу нигезләрне онытмасын дип. Һәм менә бу хакта без сезнең белән бергәләп рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыруы, этнография турында фикер алышуны дәвам иттерәбез. Реклама киткәнчә монда кызыклы гына фикерләр яңгырады. Кадрлар җитмәү мәсьәләсе, анда өйрәнү мәсьәләсе дип, Сабантуйларның асылына төшенү гомумән. Ләкин монда бит әле тармаклар да бар. Без әле музыкага, мәсәлән, шул ук кино сәнгатенә, режиссурларга, мәдәнияткә аерым тотарбыз. Асылында бит әле анда тармаклар күп, шул һөнәрчелек бар. Рәмзия ханым, менә һөнәрчелек белән бәйле татар милләтенең үзенчәлекләре турында нәрсә әйтә аласыз? Бүгенге көндә Татарстан Республикасында безнең 400-дән артык халык һөнәрчеләре предприятие һәм һөнәрчеләр яши. Алар безнең махсус реестрга кертелә баралар. Һәм без халык һөнәрчеләре дигәндә без монда Татарстан Республикасында элек-электән яшәп килгән, бүгенге көндә дә үсеш алган 11 сәнгать төрен билгеләп үтәргә кирәк. Бу тогу, шигү, күн сәнгать, ювелир эшләнмәләр, шулай ук металл эшкәртү, агач эшкәртү. 2013 елдан Рөстәм Нургали Миннаханов йөкләмәсе буенча Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгында махсус грант булдырылды. Шулай ук безнең 2021 елда без һөнәрчеләргә күтәрү максатыннан ел һөнәрчесе дигән конкурс игълан иттек. Анда узган ел безнең 142 кеше катнашты, шуларның 22се шулай ук акчалата бүләккә ия булды. Ләкин инде безнең менә бу һөнәрчеләрне барлау, аларны үстерү, халыкка менә бу мәдәни мирасыбызны кайтару юзеннән безнең иң зур нәтиҗәбез дип без үзебезнең менә шушы Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы Галимҗан Мирахим исемендәге Тел әдәбият сәнгать институты һәм Таткульт ресурс мәдәни үзәге тарафыннан бастырылган шушы махсус каталогны әйтәбез. Монда безнең республикада бүгенге көндә яшәп килүче барлык сәнгать төрләре кертелгән, аларга тарихи күзәтү бирелгән. Шушы өлкәдә эшләүче һөнәрчеләр һәм аларның эшләнмәләрендән фотосурәтләр урнаштырылган. Бик зур рәхмәт. Әйе, монда сәнгатькә, мәсәлән, аерым һәрбер тармакка да тукталсак, шуннан да безнең әле үзенчәлекле этник дип үзләрен атаучы төркем дә бар. Зәкәрия коллективы җитәкчесе Лилиянең дә фикерен тыңлый, алар дәвам иттерәбез. Мин җитәкләгән Зәкәрия фольклор төркеменең репертуарында бик күп кенә фольклор экспедицияләрдә язып алынган җырлар бар. Без инде аларны Казан дәүләт консерваториясының татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасында укыган вакытта яздырган идек. Ул экспедициялар ел сайын үтә. Без инде Татарстаныбызның төрле районнарына, Рәсәйнең төрле регионнарына чыгып, төрле милләтләрнең фольклорын яздырган идек. Һәм инде менә бүгенге көндә без ул җырларны үзебезнең репертуарыбызда саклап йөртәбез һәм аларны башкарабыз. Һәм инде менә язманы да бик күп тапкыр иттереп без тыңлыйбыз. Менә җырларны шулай өйрәнәбез без. Күп тапкыр тыңлап, ул әби башкарганда, мәсәлән, кая тавыш сузып җибәрә ул, мәсәлән, каядыр сулыш ала. Менә шул моментларга бик игътибар итәбез һәм инде үзебезнең башкаруда да
шуларны саклап калып башкарырга тырышабыз. Ул безнең тамашачыларыбызга да бик ошый, бик җылы кабул итәләр. Монда күргәнебезчә бик зур эш башкарыла, шулай ук әлеге тарихны өйрәнү буенча менә экспедициялар үткәрде. Айгөл ханым, гомумән музыка сәнгатендә менә мондый эш җитеп бетми кебек түгелме сезгә? Чөнки хәзер барыбер күпләр элеккеге җырларга кайта башладылар. Ул тамашачылар тарафыннан да кабул ителә, ләкин һәркем дә өйрәнә микән моны? Моны бит инде бары белергә кирәк, аның тарихын дип әйтик, аны бит инде алдында җырладың гына түгел. Менә нинди эш башкарыла бу юнәлештә? Әйе. Әлбәттә, безнең менә Казан дәүләт консерваториясендә этномузыкология фәне алдынгы дип әйтеп була, чөнки бу фән яшь булса да, шуңа да карамастан безнең белгечләребез һәр елны кая татарлар яши шунда барып, әлбәттә аларның йолаларын яздырып алалар, музыка белән бәйле гореф-гадәтләрне һәм әлбәттә тулысынча әйтсәк инде, гомумән әйтсәк, бу фольклорны яздырып алалар. Бу эш әлбәттә башкарыла, күп еллар буе башкарыла безнең Казан дәүләт консерваториясендә һәм тел әдәбият һәм институтында да башкарыла әлбәттә. Нәрсә дип әйтеп була? Белгечләр бар, юк дип әйтеп булмый. Безнең татар кафедрасы бар иде. Әлбәттә, ул хәзер ябылган, аның урынына менә этномузыкология кафедрасы ачылды. Аның исеме генә алышына дип әйтеп була. Чөнки эш дәвам ителә. Менә фольклор дип әйткәндә, менә хәзер күп кенә җырчылар, алар менә бу сез әйттегез, борынгы көйләрне өйрәнәләр, ләкин алар менә телевидениедан ишетеп өйрәнәләр, радиодан ишетеп өйрәнәләр. Менә моны теге чын фольклор экземпляры дип әйтеп булмый. Чөнки нәрсә ул безнең фольклор һәм менә бу чын этнография, ул менә традицияны белүче кешедән өйрәнеп алсаң, менә бу дәвамлык итә, менә бу чынбарлыкта этнография, чынбарлыкта фольклор дип әйтеп була. Хәзерге яңалыклар, менә мондый ансамбльләр барлыкка килү, әлбәттә бик әйбәт. Менә бу Лилияны мин бик яхшы беләм, аның хезмәтен беләм. Чөнки ул чыннан да үзе экспедицияларга барып, үзе ишетеп, үз кылагы аша, үз күңеле аша үткәрә. Шуңа күрә аның менә ансамбльдә җырлавы да, ансамбльнең башкаруы да, һәм менә Лилия Сарварова коллективының да башкаруы, һәм Геннадий Михайлович Макаровның да коллективларының башкаруы, ул чыннан да, чынлап әйткәндә, якынлаша безнең менә чын фольклорга. Димәк, музыка сәнгатендә әле бу проблема кискен тормый. Сезнең эшчәнлектә, Мансур әфәнде, чыннан да монда бит сез шулай ук турыдан-туры бәйле этнографияга да һәм аның белән инде шул тарихка нигезләнеп башкару. Сезнең эшчәнлектә тәнкыйтьләүчеләр күп инде, ни өчен тикшермиләр, фактлар белән эшләмиләр дип, сәнгать мул гомумән эшен барлык булырга тиешме дип. Сез бит инде бу мәсьәләләр белән турыдан-туры очрашасыз. Менә сез нәрсә дип җавап бирер идегез? Беренче чиратта минем әйтәсем килгән нәрсә ул минем өчен этнография. Этнография ул милләтнең мөхите, атмосферасы, аның тарихы һәм ахыр чиктә аның тамыр системасы. Тамыр системасы гына милләтне саклый ала. Менә без соңгы вакытта күрәбез бит, кайбер кешеләр илдән чыгалар да китәләр, име, ташлап китәләр, кире кайтмыйлар. Менә аларда тамыр системасы юк. Тамыр системасы гына булса, милләт саклана, милләт исән кала һәм милләт яши. Сәнгать өлкәсенә килгәндә, менә без соңгы елларда күрәбез, мәсәлән, кино өлкәсендә, бөтен дөнья өлкәсендә бер нинди теге этнографияга бәйләнмәгән, тарихка, милләткә бәйләнмәгән фильмнар алар туйдырды. Һәм без күрәбез соңгы вакытта беренче чиратта инде кешеләрне кызыксындыра Корея фильмнары, Вьетнам фильмнары, Иран фильмнары. Кешеләр кызыксынып шуларны карыйлар. Теге милләтне әйтмим инде, кайсы милләтнең фильмнарга кызыксыну инде юк. Һәм безнең илебезгә килгәндә инде менә шундый феномен дип әйтәләр инде. Ул Россия илендә генә түгел, бөтен дөньяга таралган феномен ул Якутия фильмнары, име. Алар бит инде асылда шул этнографияга нигезләнгән. Анда булай этнографик материалларны, этнографик мөхитен аннан сызып ташласаң, анда бер нинди теге кызыксыну булмас иде. Шуңа күрә менә бу юл минемчә аннары шундый менә хәзер күренеш бар, глобализация. Мин күңелемдә ул глобализациягә каршы торам. Чөнки ул милләтләрне, ул илләрне бетерә торган һәм хәтта диннәрне бетерә торган күренеш, ул куркыныч күренеш, һәм асылда кешеләрне роботка әйләндерә торган. Һәм сәнгать ул менә күренешкә бик нык каршы торырга тиеш. Һәм без менә милләтләрне саклап калыр өчен нәкъ менә этнография нигезендә эшләргә тиеш. Менә бу милли атмосфераны, милли мөхитне саклап калу.
Демәк, среде шунда, сез әйткәнчә, менә бу фильмнарда да шул ук, мәсәлән, этнографик нигезләргә ясалып эшләнгән фильмнар булса, алар киресенчә кешеләрдә кызыксыну уята. Беренче чиратта кызыксыну уята, һәм икенче чиратта, беренче чиратта алар милләтне саклап кала, һәм ул милләтнең киләчәге бар. Алар шул менә ямсыз күренешкә каршы торалар шушы фильмнар, димме? Һәм әлбәттә инде икенче милләтләрнең кызыксыну уята. Мәсәлән, чуашлар, марилар, удмуртлар булмаган дөнья миңа кызык түгел. Мин шундый кеше. Мин глобальлашу процессын бераз акламакчы идем. Чынлыкта милләтләр белән глобальлашу процесслары капма-каршы нәрсәләр түгел. Милләтләр, көчле милләтләр глобальлашу шартларына ияләшеп үзенең конкурент продуктын бирә. Шул ук вакытта глобальлашу процесслары эчендә этникага, гомумән милләтләргә кызыксыну артты. Әгәр дә безнең көчле продукт булса, кино булсын, җырлар булсын, һәм глобальлашу процесслары нигезендә без аны башка дөньяга күрсәтеп, үзебезнең көчебезне, үзебезнең милләтебезне үстерә алабыз. Монда негатив процессларын аерга кирәк, әлбәттә. Һәм бу негатив процессларга ничек каршы торырга. Һәм шул ук вакытта глобальлашуның мөмкинлекләрен кулланып, үзебезнең милли мәдәниятне күрсәтергә кирәктер. Ул чиракта мин тулысы белән инкар итмим Мансур абыйның сүзләрен. Без ул мөмкинлекләрне файдаланып, үзебезнең милли мәдәниятны күрсәтергә тиешбез. Илнарга сүз бирик әле тапшыру ахырында беренче өлешендә дип әйтик. Илнар, мәсәлән, кадрлар җитмәү мәсьәләсе турында да әйттең, гомумән укыту системасы турында да өйрәтмиләр дип. Киләчәген ничегрәк күрәсең? Ничегрәк фаразлыйсың гомумән? Еллар узу белән бу фәнгә дип әйтик, аның нигезләренә басым ясау кимемәсме һәм гомумән бетмәсме ул? Фән буларак бетмей, чөнки менә Айрат әйтте бит инде, глобализацияга көчле милләтләр кулланып, үз файдасына кулланырга тырыша, әлбәттә бит. Димәк, ул чиракта инде этнологларның кирәклеге арта. Ул инде этнолог, мен тагын бераз кабатлыйм, ул классик этнограф түгел, команда халыкларның киемнәре турында, ашлары турында мәгълүмат җыючы. Именно ул этнологлар, ул күбрәк теге конструкт төзүчеләр. Менә мин этнополитологлар алар бит инде милли идеология төзи, менә шул ук музыка буенча әйтеп китте, менә безнең ханымай бит теге шин галимнәр алар теге фактларда гына төзеп, үзләренең теге фольклор мәгълүматкә гына таянып ниндидер музыкаларында или мәгълүмат җыялар. Ләкин хәзерге көндә күбрәк этнологиядә дә һәм этнологиядә гына түгел, бүтән этнология белән бәйләнешле якларда анда күбрәк конструктивизм була. Нинди? Мәсәлән, шул музыкага кайтсак, татарларның күп музыкаль мирасы хәзер көнгә югалган. Ул чиракта без нәрсә эшли алабыз? Ул чиракта без аларны турыдан-туры чыганаклар юк икән, без таянып, конструкт төзеп, яңадан менә шул музыкаларны, яңадан шул биюләрне тергезергә тиешбез. Нигә без аны тергезергә тиешбез? Чөнки без ул чиракта гына үзебезнең яшьләргә, үзебезнең милли мирасыбызга ниндидер популяр формада оештыра алабыз. Мин инде теге гади гына әйтәм, бит, яшь кешегә, мәсәлән, теге классик татарча җырлау, классик мондый теге тәпи белән бию, ул бик кызыксындырмый, күбрәк теге масштаблы энергия бирә торган музыкасы да, горурлык тудыра торган бию дә кабатласы килә. Аны шуңа күрә Кавказ халыкларының битендә биюләрен күп халыклар кабатлый. Ал бездә татарларда да булган. Ул чиракта менә этнологларның кирәклеге бик арта башлый. Чөнки без фәнне генә өйрәнмәйбез фактларга, без аның яңа конструктын уйлап чыгарырга зур ярдәм итәргә тиешбез. Мин практик яктан карыйм. Инде теорик яктан карасам, әлбәттә безгә Татарстанда этнологиягә күбрәк игътибар кирәк, чөнки без үзебезнең татар мирасын гына түгел, милли үзаңны сакларга телибез икән, анда теге Татарстанның икътисадын үстереп кенә алга китеп булмый, чөнки без ул үстергән икътисад ул бүтән халыклар кулланырга мөмкин, үзебезнең милләтебезне үстергән вакытта этнологлар кирәк. Минемчә, фәннәр академия системасы аша ниндидер яңа стратегия кулланырга тиеш, именно этнология ягыннан өйрәнүләрне, специалистларны арттыру һәм иң мөһиме инде анда аспирантураларны ачу. Чөнки хәзерге көндә безнең яшь галимнәр гомумән юк дип әйтсәң дә була. Менә яшьләр хәзер уже
Татар тарихын өйрәнүгә, этнологиягә бик бармый, чөнки мөмкинчелек юк, грантлар юк, стипендиялар юк. Менә ул очракта инде минемчә ул мәсьәләләр чишелсә, безнең специалистлар булыр. Я хәзерге көндә инде, әлбәттә, менә Айрат әйтеп китте, бит минем турында рәхмәт, ләкин мин үзенең янымда минем кебек фикердәшләрне, яшьләрне күбрәк күрергә теләгем бар иде. Ул хәзерге көндә кирәклекләрен бар, кызганычка каршы миннән яшьрәкләр уже гомумән күренмәй дип әйтәм соңгы 10 ел арасында. Булсын иде, югалмасын иде, әлеге тармак та, менә безнең глобализация чорында шуннан да ниндирәк фестивальләр һәм әлеге юнәлешне популярлаштыру эшләре башкарыла. Бу хакта без тапшыруның икенче өлешендә сөйләшербез. Безнең белән калыгыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру 17 июль Россиядә этнографлар көне буларак билгеләнгән һәм бүген студиядә дә шул хакта фикер алышабыз. Безгә рекламадан соң әле Люция Сагырова да килеп кушылды. Болгар тыюлыгы хезмәткәре, сезнең белән соңрак элемтәгә чыгабыз. Айрат, менә беренче өлештә сөйләштек. Шуннан да монда бәлки бүлеп тә карарга кирәктер әле. Традицион этнографияны һәм гомумән бүгенге заманчалаштыру, аны ничектер заманага яраклаштыру юнәлешендә дип әйтик инде. Менә шул хакта нәрсә? Әйтергә кирәк, традицион этнография бар, шул ук менә яңа тармаклар бар. Шул ук вакытта әйттеләр, менә борынгы тамырлар, аны өйрәнү кирәк. Шул ук вакытта ясалмалык та бар. Конструкт менә дип әйттек. Бүгенге заманча милләт ясалмалыктан бер кая китә алмый. Менә Сабантуебызны яңартырга кирәк дип әйттек. Борынгы тамырларны өйрәнеп, шул ук вакытта замана таләпләренә китерерлек матур гына бәйрәм ясарга кирәк. Һәм башка тәҗрибәне дә өйрәнергә кирәк. Төрки халыкларының тәҗрибәсен дә өйрәнергә кирәк. Ул чакта Сабантуй безнең ясалма, бераз конструкт булып китә. Һәм бу конструкт ул этномәдәни программалаштыру дигән нәрсә. Ягъни ул практика. Менә монда җыелган кешеләр, алар күбесенчә практиклар. Менә Сабантуйны 88 елда торгыздылар, тынычлык бистәсендә өйрәнеп. Бу практика. Шул ук вакытта теоретик ягы да бик мөһим. Системалаштыру, гомумлаштыру. Бу ике бер-берсе янәшәдә бара торган ике канат. Ләкин үзгәрәбез, Зирахан, килешәсездер, без моның турында шулай студияда күп сөйләшкән идек. Сабантуйларның да асылы нигезе югала дип. Шул концертка әйләндереп калдырдылар. Инде традицион ниндер гореф-гадәтләр икенче планга күчә. Халык үзе дә ничектер Сабантуйны Сабантуй итеп кабул итми башлады кебек. Менә ни өчен шулай бу? Һәм ничек югалтмаска моны? Дөрес сөйлиләр, дөрес әйтәләр яшьләр. Мин күпкә өлкәнрәк, ни эшләргә кирәк соң бу очракта? Менә мин сөйли башладым. Студентлар дип, яшьләр иң беренче бик теләп катнашмадылар бит. Ничек инде без ниндидер костюмнар киеп, халык арасында җыеп йөрибез. Менә мин әйтә башладым, ничек безне каршы алалар? Халык мөнәсәбәте сезгә. Җыеп чыкканнан соң, анда Рәшидә абыстай бар иде. Менә өлкәннәр хәтерлидер, кем икәнлеген. Без уеннар күрсәтәбез. Без аны китаптан өйрәндек. Гай Тагировтан өйрәндек. Һәм күрсәтәбез. Рәшидә абыстай безнең белән уйнады. Карады. Әле җәмәгать матур итеп өстәлләр халык ашларыннан әзерләп куелган иде. Һәм ул әйтте: "Акыллым, безнең яшь вакытта бу уенны мына шулайрак уйнылар иде" дип безгә күрсәтте, безне өйрәтте. Менә бу погружение в профессию, погружение в культуру дип атала. Димәк, кирип китәргә кирәк шушы мәдәнияткә. Кемнәр аны белә? Шулар үз кулларыннан яшьләргә бирә, өйрәтә. Дөрес әйттеләр. Экспедицияларда өйрәнәләр, шәкертләр, студентлар. Җырмы, менә минем бер ахиратым яңа пенсия өлкәсеннән кайтты. Миңа сәгать ярым күрсәтеп сөйләде. Кара әле ди. Кара урманны башкача җырлыйлар. Башка сүзләре бар ди. Димәк, бүгенге көндә әле сакланып калган җәмәгать. Аларны барларга кирәк, аларны җыерга кирәк, аларны өйрәнергә кирәк. Өйрәнү генә түгел, аларны халыкка җиткерә кирәк. Сабантуйна кайтып калганда, мондый уен булган, тигендей уен булган. Шүлмәк вату. Әни җанат ватканнар.
безнең бәйрәм уздыручылар магазинга барып, дистәләп шүлмәк алып кайталар. Җәмәгать алай булмаган бит. Шүлмәк өр-яңа булырга тиеш булмаган. Димәк, без бу гырыф-гадәтне онытканбыз. Димәк, без сезнең белән җәмәгать шушы сабан туйларын үткәрүчеләргә аны аңлатырга тиешбез. Җыеп, менә конгресс, татарлар конгрессы аркылы җыендык без сабан туйрында. Ул турыда сүз бармады. Җыр биюгә кайтып калды. Кем күбрәк модныйрак дип әйтим, җырчыны үзенә ала, шул район, шул авыл абруйлы булып чыга. Әмдә ләкин җәмәгать иң беренче бит төшкә катлык. Сабан туйның төп көрәшләре, уеннары, чабышлары булган. Обедтан соң халык ашап, эчеп килгән икенче өлешенә Советлар шуны төрлечә карарга мөмкин. Ләкин 1922 елда карагыз нәрсә дип язалар газетта. Аэропланда барырга мөмкин. Хәзер белсәгез, җәмәгать 21 еллар ачлык еллары. Димәк, акча җыйганнар шушы мөхиттән чыгу өчен. Машинага утырып килергә мөмкин. Бу көндезге ашка 12гә тиклем, 14гә тиклем. 14гә тиклем балалар сабан туйы булган. Без инде без таптык ул балалар сабан туйын дибез. Кичке сабан туйын уздыра башладык. Ул электән тарихтан килә. Булган җәмәгать. Димәк, моны белеп бетмиләр. Торгызырга кирәк тә һәм шуның да нигезләрне онытмаска кирәк. Менә бу җырлар дип әйттеләр. Шул җырларга мөрәҗәгать итү бүген актив рәвештә башкарыла. Монда да бит менә бу бик җитди мәсьәлә һәм монда да өйрәнү башкарылырга тиеш. Онытылмасын өчен, алга таба аны дөрес куллансыннар өчен. Шул ук менә сабан туйга гына мәсәлән бер җырчыны чакырып кына бит әле без үзебезнең ниндидер этник үзенчәлекләрне саклап калабыз дигән сүз түгел. Менә шул хакта нәрсә уйлыйсыз? Бу бик шундый четерекле сорау. Чөнки менә районнарда, безнең Татарстан районнарында күп кенә ансамбльләр барлыкка килә. Балалар ансамбльләре дә барлыкка килә. Теге өлкәнрәк ансамбльләр дә бар. Музыка уен кораллары да кушылып китә. Безнең борынгы ул күренеш бик матур күренеш. Ләкин шулай ук ул башкара торган җырлар, ул башкара торган көйләр, алар барысы да я язып алынган радиодан ишетелгән, я каян, менә аны белгечләрдән алсалар, менә чын мөхиттән алсалар, шул үзенең репертуарларына, менә ул дөрес юнәлеш булыр, дөресрәк юнәлеш булыр. Әлбәттә, алар теге, ул ансамбльләр үзләре профессиональ дәрәҗәгә үсәргә телиләр. Чөнки ул бит инде сәхнәгә чыгу, ул бүтән төрле профессионализм, ул бүтән төрле күренеш, һәм халык бүтәнчә кабул итә аны. Шуңа күрә дә инде бу профессионализм безнең җыр һәм бию ансамбленә хәтле, Айдар Фәйзрахманов ансамбленә хәтле барып җитә алмыйлар бит. Шуңа күрә алу кызыксыну ятырмысың бүгенге заманда алар тарафыннан, тамашачылар тарафыннан ничек уйлыйсыз? Әлбәттә кызыксыну уята. Әлбәттә, бу бит инде безнең милләтнең асылы. Аннары төрледән төрле хәзер чаралар үткәрелә дип әйтәбез, фестивальләр. Лүция ханым безнең белән элемтәдә. Болгар тыюлыгында менә ниндирәк эшләр башкарыла һәм гомумән без беләбез әле Ага базар көтелә узган ел матур итеп кенә старт алды әлеге чара. Менә шул хакта әйтсәгез иде. Тиздән безнең шушы Ага базар фестивале узачак Болгар җирлегендә. Нәрсә соң ул Ага базар? Ага базар ул Болгар дәүләтенең баш каласы Болгарда Ага базар урыны булган. Шушы урынга төрле илләрдән килеп зур сәүдә эше алып барганнар. Шул ук вакытта сәүдә эше генә түгел, әлбәттә, төрле уеннар, төрле чаралар уздырганнар, бик күңелле узган. Бер сүз белән генә әйтсәк, Болгарның Ага базары көнчыгыш илләрне, көнбатыш илләр белән элемтәгә кертсә, төньяк илләрне көньяк илләр белән элемтәгә керткән. Менә шушы бәйрәмне, шушы Ага базар күренешен без инде 2нче ел үзебезнең туристларыбызга, килгән кунакларыбызга күрсәтәчәкбез. Рәхим итеп шушы бәйрәмгә, этнографик фестивальгә сезнең килүегезне көтеп калабыз.
Бәйрәмдә нәрсәләр булачаксың? Анда инде төрле Болгар чорыннан калган уеннарны яңартачакбыз. Өстәл уеннары, балалар өчен мәйданчыклар була. Шушы мәйданчыкларда җыр биюләр, уен көлкеләр, төрле һөнәрчеләр үзләренең кул осталыкларын күрсәтеп, кул җылысы кергән әйберләрне, иҗат иткән әйберләрне сатып алырга да мөмкин була. Һәм инде шушы фестивальдә үзең хәлдән килерлек итеп катнашырга да мөмкин. Үзегезгә сувенирлар да ясап алып китә аласыз. Һәм шул хакта һөнәрчелек турында әле безнең видеоязма да бар. Сезнең белән һәм тамашачылар белән бергә әлеге видеоны карыйк. Мин сезне бүген уникаль татар техникасы, чигү аппликация техникасы белән таныштырасым килә. Ул колак сыман чигү техникасы дип атала. Ни өчен колак сыман чигү дип атаганнар аны? Чөнки менә элементлары һәрберсе аерым эшләнелә, аннан соң инде шундый матур бизеккә җыела. Бу техника безгә 19 гасырда таралган булган. Шушы техника белән, техник аппликация белән безнең әбиләребез үзләренең матур итеп калфакларын нәфис итеп, шулай итеп бизәгәннәр. Бик затлы калфаклар булганнар алар, кыйммәтле калфаклар булганнар ул вакытта да инде. Менә шундый калфак 19 гасыр калфагы безнең Казанда, Милли музеебызда берничә калфак менә шушы техникада эшләнелгән калфак сакланылган. Менә шушы калфакларны карап, музейларда өйрәнеп, китаплардан өйрәнеп, миндә инде шушы калфакның реконструкциясын эшләп карадым. Менә шундый килеп чыкты ул. Миңа ул бик ошый, һәм инде менә шушы техника белән инде менә Пермь өлкәләренә дә барып кайтак. Әле хәзер күптән түгел генә Мордовия сабан туйларында да мастер-класслар, остаханәләр үткәрдек. Аннан соң инде менә күптән былтыр без бардык Ага базарга, Булгарга. Шулай мәдәният министрлыгы тарафыннан оештырылган шушы Ага базарда миңа бик ошады. Фестивальдә кунакларга тагын нәрсәләр тәкъдим ителәчәк? Бу хакта без сезнең белән рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы, инде базар турында сөйләшә башлаганбыз икән, менә һөнәрчелекне тәкъдим иттеләр. Әмзия ханым, менә шуннан да менә бу эшләрне тәкъдим итү буенча ел дәвамында без монда әлеге фестивальне гына алмыйбыз. Гомумән, ниндирәк эшчәнлек алып бара? Шул ук сайтларда дип әйтик, мәгълүмат бирү буенча чаралар, шул ук очрашып җыелышлар, ул бит әле сөйләшү дә, җитәр фикер алышу да бик мөһим бу очракта. Нәрсәләр эшләнә? Мәдәни мирасыбыз ул безнең фонд архивларда атырган фондларыбыз, яткәрләребез генә түгел. Ул безнең буыннан буынга, телдән телгә, әбидән бабайга күчеп бара торган рухи традицияларыбыз. Бу традицияларны без үзебезнең шул әйткән икенче халыкара Ага базар этномәдәни фестиваль кысаларында да күрсәтәбез. Сабан туйларда, уяф, мәсәлән, бездә бит Татарстан Республикасында 8 төп халык яши дип әйтәбез. Руслар, марилар, чувашлар, удмуртлар. Менә аларның һәрбер бәйрәмнәрендә дә без инде халык һөнәрчеләреннән остаханәләр булдырабыз. Һәрберсендә балаларны катнаштырабыз. Яшь буынны шушы өлкәдә тәрбияләргә омтылабыз. Димәк, безнең үсешебезне халык һөнәрләрендә халыкка кайтаруда менә мастер-класслар аша, төрле чараларда узган, үзебезнең һөнәрчеләрне җыйган түгәрәк өстәлләр аша күрәбез. Һәм инде без Татарстан Республикасы белән генә чикләмибез, әле без Россия Федерациясе регионнарга да, Россия Федерациясында оештырылган фестивальләрдә дә актив катнашабыз халык һөнәрчеләре белән. Дәүләт әфәнде, сезнең дә менә эшчәнлек ничек тәкъдим ителәчәк әлеге чарада? Ул фестивальләргә бик кирәкле әйбер мин дип уйлыйм. Шул фестивальләр. Ул беренчедән сез әйтәсез, халыкка күрсәтәләр менә шул бөтен әйберләрне. Әле мин тагын әйтәр идем, менә коллектив, яңгы фольклор коллективлар шуга оештырыла, менә шул фестивальләр булганга күрә. И ул фольклор, менә үзенчән фольклор ансамбльләр бик зур роль уйлый саклау безнең традиция, татар йола традицияларын саклау өчен. Менә шул фестивальләр бик кирәкле. Шуңа күрә менә фестивальләр булганда, мин карыйм, фестиваль булганда, түгәрәк уен фестиваль булганда, күп коллективлар
тагын башлады, үсә башлады. Һәм башкалар да күрә инде моны. Безнең Мәдәният министрлыгы һәм Таткүл ресурс тарафыннан безнең 2 фольклор коллективларының фестивале уздырыла. Аның берсе Татарстан буенча, Татарстанда яшәп иҗат фольклор коллективлары катнашса, ул Иске Казан түгәрәк уены. Инде Россия күләмендә ул бөтен Россия фольклор коллективлары фестивале. Алар икесе дә яңадан яңа йоланы, безнең тарихыбызны, мәдәниятебезне күрсәтүче йолаларны алар сәхнәләштереп безгә тәкъдим итәләр. Анар тәҗрибә уртаклашуда булсын инде, инде мирас калырга тиеш бит инде. Мансур, сез моны бик яхшы аңлыйсыздыр. Шуннан да ул фильмнарда да бит инде ул бездән соңда калачак, мәсәлән, буыннарга, алар да аңа нигезләнеп ничектер фикер йөртәчәк, шул ук милли үзаңны формалаштырачак. Менә сез үзегезнең эшчәнлектә, менә үзегезнең фильмнарыгызда дип әйтик, нәкъ менә бу мөмкинлекләрне ничек файдаланасыз дип әйтик. Менә аңлашыла, кемдер экспедицияләргә йөри, кемдер тарихи чыганакларны файдалана, сез нинди эшләр башкарасыз? Хәзер инде режиссер Илшат Рахимбай Микулай дигән фильмны төшереп бетерде инде, хәзер аны монтажлады, тиздән инде ул сәхнәгә менер дип өметләнәбез. Без инде өметләнәбез, ул бик күп халыкара фестивальләрдә катнашыр дип, чөнки анда менә ул әз булса да этнографик материалларга, милли материалларга, тарихка нигезләнгән, һәм инде менә шушындый аерым бер бик бәләкәй авылның тарихы, мөхите, атмосферасы, керәшеннәр дөньясы, ул бит инде әз генә аерылып тора, аларның үз йөзләре бар, әйме. Мин бер генә факт турында сөйлисем килә. Миколай ролен Виктор Сухоруков дигән зур инде урыс артисты, шын урыс дип әйтик инде, әйме. Ул сценарийны, материалны укып чыккач, без аның белән очраштык, сөйләштек, ул әйтә, мин татарлар турында ишеткән идем ди, керәшеннәр турында ишетмәдем ди. Ләкин миңа шул кадәр ошады ди, ул милләт, ул персонаж, ул образ. Шуңа күрә мин ризалаштым ди бу фильмда катнашырга һәм бош рольне башкарырга. Һәм мин уйлыйм инде, менә Виктор Сухоруков кызыксынган кебек, ул фестивальләрдә бик күп кеше кызыксыныр бу фильм белән дип. Аңлый алдымы ул аның үзенчәлекләрен, эчкәлекләрен төшенә алдымы менә Сухоруков? Аңлады. Мин менә ул пьесаны язганда да, әлбәттә, миңа бәйләнмәсеннәр дип инде, әйме. Минем консультантлар булды, керәшеннәр җәмгыятеннән, җәмгыять тарафыннан. Алар бөтен нәрсәне шул игътибар белән укыдылар, һәр детальне бәхәсләшеп, анда бәхәсләрдә нык кайнар бәхәсләр булды анда. Алай булмый, булай була, ул сез моны дөрес ясамагансыз, булай җыламыйлар, булай җырламыйлар дип, керәшеннәр дөньясы алар бик яхшы беләләр тарихын, нәрсә ничек ашарга кирәк, ничек йөрергә кирәк, ничек башка нәрсәләр ничек башкарырга. Менә зур игътибар бирделәр алар. Һәм бу урында без Рушания Миннуллина фикерен тыңлап үтик, анардан битербез. Әле үземдә төрле шәһәрләрдән килгән туристларыма Сабан туен күрсәттем. Бу һәр халыкның үзенә генә хас булган гореф-гадәтләрен башка халыкларга да күрсәтү. Популярлаштыруның бер үрнәге. Менә минем теләгем бу этнографик фестивальләр бәйрәм, җыр биюгә генә кайтып калмасын иде. Һәр халыкка үз телендә белем алырга. Рәсәйдә милли телләрне куллану даирәсен киңәйтергә дә игътибар бирелсен иде. Һәм узак еллар удмуртлар үз бәйрәмнәрендә удмуртча, чуашлар чуашча, татарлар татарча киенеп, сөйләшеп, аралашып йөрсен иде. Бу шул без сөйләшкән, без әйткән фикерләргә тагын бер мисал булып узды, Миннуллина тарафыннан. Орат менә башкаларга тәкъдим итү дип әйтәбез. Кирәкме башка милләтләргә гомумән безне менә шулай итеп киң тәкъдим итү дип. Әллә безнең милләтнең тарихы, милләтебезнең нигезләре ул безнең милләткә генә кирәкме, ничек уйлыйсың син? Әлбәттә, конкурентлы мәдәният, ул башкаларга кызык булган милләт. Башкалар синең телдә сөйләшсәләр, димәк синең милләтең көчле, димәк синең мәдәниятең көчле, димәк синең киләчәгең алда якты булып күренә. Шуңа күрә башкаларга күрсәтеп, башкалар моның белән кызыксынып, киреп китсәләр, әлбәттә, бу бик яхшы күренеш. Шул ук вакытта менә татарлар, удмуртлар, чуашлар дидек. Башкалар да татарларга карап, Татарстанда карап,
бу бер этәргәч булып китте. Чувашларда, удмуртларда, мариларда үзенең бәйрәмнәрен Татарстанда матурлап, зурлап итеп уздыру. Бу яңа бер күренеш дип әйтимме, соңгы арада, соңгы 10 елдан, бәлки 5 елдамы зурлап бу бәйрәмнәрне уздыру. Менә чувашларның уяк бәйрәме никадәр зурлап хәзер гы вакытта узды. Шул ягъни милләтләрнең үзаны үсүе ул башкаларга да этәргеч булып тора. Әмма шул вакытта этнологлар, галимнәр теге милләт ара низаклар булмасын өчен бу әйберләрне бәйнә аңлатырга тиеш. Безнең үзаныбызның үсүе ул башкаларның миллилеген, үзенчәлекләрен инкар итү дигән нәрсә түгел. Һәм ул яктан әлбәттә теоретик белемнәрнең, практик белемнәрнең үсүе ул моның бер нигезе булып тора. Бары тик теге хаотический рәвештә генә теге бәйрәмнәрне уздыру бик дөрес булмас. Һәр вакыт якында белгечләр буларга тиеш. Һәм нигезләнеп, тарихка нигезләнеп башка. Һәм менә шуны да ассызыклап китәсем килә. Этномәдәни программалаштыру дип әйттем. Ул безнең милли сәясәтебезнең бер төпле нигезе булып тора. Аны үстерү мөһим һәм безнең дәүләт программалары бар. Ул дәүләт программалары яңартыла. Ул дәүләт программалары шулай җәмәгатьчелекнең фикеренә нигезләнә. Җәмәгатьчелек үз фикерен күбрәк әйтсә иде, үз проектларын тәкъдим итсә иде, үзләре дә катнашып бәйрәмнәрдә, үзләренең проектларын ясап миллилекне үстерә алыр иде. Һәм менә хәзер көрәшнәр турында әйттеләр. Мин шундый тезис килде башыма. Һәрбер көчле үзанлы көрәшен ул үзенә күрә бер этнограф. Һәрберебез татарлар да, марилар да, удмуртлар да, һәрберебез шундый үзешчән этнографта булырга мөмкин. Языгыз үзегезнең бабаларыгыз артыннан, аларның хатирәләрен язып куегыз. Ул хатирәләрне җыеп чыгарыгыз. Менә бу шулай бик мөһим. Халыктан башка бары тик галимнәр генә милләтнең үзенчәлекләрен күтәрә алмый. Дәүләт әфәнде, менә географик үзенчәлекләр белән бәйлеме ала? Менә һәрбер фольклор татарлар кая гына юк бит. Һәрбер фольклор ул табигый географик шартлар белән билгеләнә. Шуңа күрә мин килешәм Айрат әфәнде белән өйрәнергә кирәк. Өйрәнергә дөрес күрсәтергә киемнәрне, шул йолаларны, биюләр бар бит, йола биюләре, йоласыз уен биюләре бар. Шуңа күрә биюләрне дә, халык биюне дә аерылыштырырга кирәк. Халык сәхнәләштерелгән бию бар, аутентик бию бар. Аны да белергә кирәк, чөнки белгечләр аны күрсәтергә кирәк халыкка. Һәм әлеге Ага базар фестивале дә нәкъ менә шул функцияләрне башкара. Люция ханым, кайчан, кайда һәм ничегрәк үткәреләчәк әлеге фестиваль, программа турында сөйләсәгез иде. Фестиваль 22-се кичке вакытта, 23-е көн буена уздырылачак. Программа әле төгәлләтеп бетерелмәгән, әле уйланулар бара программа өстендә. Һәм инде шушы бәйрәмдә кемнәр катнашачак? Этнографик коллективлар катнаша, түгәрәк уен, әлбәттә. Андан соң инде төрле Идел буе да яшәүче милләтләр, монда чуашлар, удмуртлар, марилар, мукшылар, руслар әлбәттә. Тагын шуны да әйтәсем килә, Болгарга бик күп халык, туристлар, кунаклар киләчәк. Әйеме? Һәм инде килгән вакытта алдан хәбәр итеп, алдан заявка бирсәгез, үзегезгә дә уңай булыр иде. Безгә дә шулай ук уңай була. Аннан соң инде килүче кунакларыбыз экскурсиядә гына йөреп түгел, шулай ук фестивальдә дә катнаша ала. Фестивальнең менә күренешен күреп, төрле чараларда катнашып, анда инде үзенә төрле күчтәнәчләр алып китә ала, төрле сувенирлар алып китә ала. Иләренә кайтып җиткәч инде, әлбәттә, туган томашаларына сөйли, нәрсәләрне күргәнне икенче елга килергә
ымтылыш була. Барлык тамашачыларын да әлеге бәйрәмгә сезнең белән бергәлектә чакырып калабыз. Рәхмәт сезгә. Мастер-классларны аерым итеп үтәргә кирәк. Монда юннан курчак ясау, курчак әвәләү, халык музыка уен коралларында уйнау, насың агач уеп эшләнмәләре ясау, шундый мастер-класслар программа буенча каралган. Һөнәрчеләрнең барысы да катнашаламы? Һөнәрчеләргә без фестиваль башланганчы без аерым һөнәрчеләргә интернаша онлайн заявка формасында эшләдек. Бүген көндә һөнәрчеләрдән безнең 50-гә якын заявка килде. Без аларны бөтенсендә көтеп калабыз. Бүгенге тапшыруга менә тулай нәтиҗә ясап, Айрат, син әйтерсең инде, татар милләте өчен менә этнографияның әһәмиятен билгеләүдә нәрсә таян нотасы булып тора икән? Әйтеп киттем инде, ике канат, теоретик өйрәнүе дә мөһим, шул ук вакытта практика эше дә мөһим, этномәдәни программалаштыру һәм милли сәясәткә менә бу стратегик әйберләрне кертеп җибәрү. Һәм әйтеп куям инде, безнең гомумән җәй көне 55 этномәдәни зур фестиваль уза һәрбер районда диярлек. Булсыманда Шатыр-Тау җыены, булсымында Ага базар фестивале. Һәм аларның харитасы безнең Минкульт мәдәният министрлыгы сайтында бар һәм журналистлар гомумән аны тәкъдим иттеләр инде. Һәм монда мөһим сезнең ролегез дә, матбугат чараларының роле һәм менә бу әйберләрне популярлаштыру. Дөрестән дә милләтебезнең тарихы бик бай, киләчәктә дә үзебезнең милли традицияләрне, гореф-гадәтләрне һәм мөһиме милли үзенчәлекләрне онытмасак иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә ясын.